интервью оқып мен Бізге журналистер Тоқтағыз. 5 минуттан соң мен сіздің барлық сұрағыңызға турдан-тура эфирда жауап беремін. Аңладыңызмы? Жанлы сәлетте күтіп қалыңыз. Хәзір башланашақ. менде ссылка бар ссылка бар ссылкасы керек қойып көрсету керек Киттілерме бұл журналистлар? Киттілер. Ярай. Бек әйбәт. Енді 2 күнде омда кешеде бүгінде сұрау берелер. Мен хәтті жауап берге, жауабын да тауып бітіре алмайым. Бір яқтан қарасаң, медиа билер форумы бет, истенде шыққан. Мұнда енді барысы да шул мұхит білен, шушы матур, қызықлы медиа мұхиты білен суғарылған. Һәм біз әлігі мезгіллерде, билерде, қыр ортасында, шул матур шатырда, студияда, һәм біз жанлы сәлетібізні, эфирімізні башлайбыз. Турудан-тура эфир, сіздің білән мен, Радиф Ахмадиев, һәм біздің сәлкішлерінің, әйдаманлардың тауышы. Иштәсіз ме? Әйдәгізәл егітлер, бізде шаулап алайық. Хәтта мен енді, мені тұңлап барасыз, мұйық мекен бек шекләне де башладым, Аллаға шүкір. Енді, құрметлі біздің сәлетлілер, әйдәгіз сәлемләп кенә қалмайық, хәтта енді бүгінгі эфирімізні башлайбыз. Форумыбыз тағы да көңілдірек һәм қызықлырақ болсын үшін біз енді әлбәтте ярдәм қабыл етіп алабыз өзіміздің партнерларыбыздан. Һәм әйдәгіз біз сіздің білән хәзер тез генә танышып алайық шушы партнерларыбыз белән. Ул да булса Алдынгылар хәрәкәте, Рәсәй балалар һәм яшьләр хәрәкәте. Шаян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы, Созвездие Йолдызлык фестивале, Таттелеком операторы, Казан милли тикшеренү технология университеты, Алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политехник университеты һәм Сәләт Стор кибеті. Барысында күргәнсездер. Менә булай дөресрәк була. Һәм бу алкышлар сезгә, безнең партнерларыбыз. Бик әйбәт шулай шаулап торгачтан, демәк инде безнең партнерларыбыз да ишетеп калачак. Мин бүген үзем дә форумга башым белән шумдым дип әйтсәң дә дөрес булыр, чөнки яңалыкларны үзем сезгә әзерләп куйдым. Әйдәгез әле яңалыклар белән танышып калыйк. 6нчы көн алайда ниндирәк яңалыклар бар микән? Бик кызыклы яңалыкларыбыз бар. Ул яңалыкларны үзем җыярга булдым һәм сезне таныштырам. Эш яңалык, эшсе белән дә танышып алыйк әле тиз генә. Беренчедән, бүген, димәк, безгә биләргә медиа биләр форумына килеп җитте ТНВ телерадио компаниясе. Һәм инде бездән кызыклы иттереп интервьюлар алып йөрделәр, сораштыргаладылар, файл әйтмешли. Һәм нәрсә килеп чыкканын август аенда сез дә күреп алачаксыз. Менә шундый хәбәр. Киләсе хәбәр белән дә таныштырам. Медиа биләр форумының әле һәр почмагында шушы кызыклы атмосфера үз мөхите дип әйтергә була. Заманча әйткәндә үз вайбы да бар. Шуңа да карамастан, менә шул диванда бүген шул безнең студиябызда үткәрелде остаханә мастер-класс һәм инде әлбәттә менә игътибар иткән булсагыз, монда яшь сәлкешләр, белгечләр ролендә дә утырдылар һәм кызыклы иттереп файдалы мәгълүматларны алып киттеләр. Гомумән кыскасы, медиа тулысынча эшли. Чөнки егетләр әле монда подкастта төшерергә өлгерделәр. Дәвам итәбез. 3нче яңалыкларның берсе бу инде минем менә яңалыкларның иң яраткан төре. Ул да булса иң күркәм яңалык. Безгә кунакка кичә кирде Кирпе малае. Әйе, сез дөрес ишеттегез, дөрестән дә Кирпе малаен без күреп алдык, һәм инде күреп алдык кына да түгел, без әле фотога да төшереп алдык. Нәрсә кирәккән микән ул Кирпегә?
Бәлкем ул инәләрен югалткандыр һәм бәлкем инә җеп артыннан безгә кирип чыгарга булгандыр. Кем белгән. Менә шундый яңалыклар 6 көн эчендә без ул яңалыкларны сезгә җитештердек, җиткердек һәм инде әйтеп китәргә кирәк, әле безнең бит укыту эшләре дә алып барыла. Ниндирәк үзенчәлекләре бар микән? Ничек үтә ул кызыклы процесс, белем алу процессы безгә хәзер барсында бәйнә-бәйнә Гөлназ апагыз сөйләп китәчәк. Бездә чөнки эфирда белмәсәң сөйлим рубрикасы. Сәлам егетләр һәм кызлар. Күреп өлгергәнегезчә, без сезнең белән Медиабиләр форумда һәм форумның ничек узганын бергәләп сезнең белән хәзер карап китәрбез. Киттек. Нинди мастер-класска килдегез? Сез нәрсә турында өйрәнәчәксез монда? Biz motor tip сөйләргә өйрәнәбез. Ә ничек мотор дип сөйләргә? Иң беренчедән уйлап сөйләргә, нәрсә турында әйтергә телисең, тәҗрибә бар, тик тәҗрибә, китаплар укырга, аралашырга, ялкауланмаска, ниндидер сүзләрдән баш тартмаска. Мин күреп торам монда фаилдә буш ятмый бугай. Никадәр кеше җанлы сәләт белән кызыксына икән беләсегез килсә. Җанлы сәләт бит кызык дөрестән дә. Бөтенләй бер үз içine алган бит. Сценарий язуда бар, анда журналистик ягыннан да кызыклы, бөтен медианы үз içine алган юнәлеш дип әйтим мен. Сез монда нәрсә эшлисез? Biz монда интервью язабыз. Бәлки сез миннән алырсыз. Гөлназ апа, әйдәгез. Барыгызга сәлам. Без хәзер Гөлназ апа белән Медиабиләр форумда бик кызык дәрестә. Әйе, һәм сезгә күп сәлам әйтәбез. Менә блогер булу шулай итеп башлана да инде. Исәнез Гөлназ апа. Минем исемем Самат, сезнең исемегез ничек? Минем исемем Гөлназ апа. Көнегез ошыймы сезгә? Мотор көн бит бүген. Әйе, бүген бик матур көн. Сез нигә хәзер килдегез монда? Буш атырга. Мин монда интервью алырга килдем һәм нәшә итеп микрофонда алырга һәм дәвам итәргә. Әйдәгез, карык тагын нәрсә эшләр икән монда. Әйтегез әле, монда нәрсә белән шөгыльләнәсез, нәрсә өйрәнәсез? Инфлюенсер. Булырга. Ие булырга. Әйдәгез, без сезнең белән ясыйбыз реклама менә бу фломастерларга. Bu flomastерларны алсагыз, бик бәхетле кеше буласыз. Сиңа ошымы әлеге мастер-класста? Әйе, бигрәк эшле. Бик яхшы онытылмас хисләр монда, бик яхшы. Монда кешеләр белән танышасың, сөйләшәсең. Монда тәмле башатылы. Монда төрле генә экспонатлардагы булган күлмәкләрне киеп карадык. Барысы да матур, шундый атмосферага кереп китәсең, лекциялар нык кызык. Бу чатырларда утырган кешеләрне сез күрмисез, ләкин алар монда һәм үзләренең төп эшләре белән шөгыльләнәләр. Тулысынча капкараңгы бүлмәдә безнең медиа продакшн урнашкан. Сез монда нәрсә шөгыльләнәсез? Сәламнәр. Без инде монда видео, фото материалларны эшкәртәбез һәм аларны сез экраннарда күрә аласыз. Нәкъ менә бу студиядә төшәләр җанлы сәләт эфирын. Ничек бара ул онлайн трансляцияләр? Biz аңа инде көн дәверендә әзерләнәбез. Информацияны җыеп, туплап, аны матур итеп төшереп, шулай сюжетлар ясап, без аны әзерлибез эфирга. Миңа калса, бик тә әйбәт килеп чыга бу. Монда йөреп чыкканнан соң мин үземне дә медиа өлкәсендә блогер итеп сынап карарга булдым. Нәрсә килеп чыгачагын без соңрак белербез, ә әлегә тапшыруыбыз алга тәвәдәм итә. Карыйбыз. Рәхмәт Гөлназ апа. Искиткеч матур, шундый матур мөхиткә, тирәнтен мөхиткә интервьюлары белән безгә кертеп җибәргән өчен. Рәхмәт. Ә без дәвам итәбез шушы мөхитне әле Медиабиләр форумы сменасы белән танышыр өчен без хәзер бер кунакны чакырдык. Әйдәгез, хәзер алкышлар, чөнки бу алкышлар бик кирәк хәзер. Ул да булса, сәләтнең медиа үзәге җитәкчесе Алсу апа Ганеева. Алсу апа, исәннәрмесез? Менә бит, менә ничек каршы алалар сине, бәлкем хөрмәт итәләрдер, ә бәлкем куркалардыр. Кем белә, ничек кәефләр, ничек хәлләрең? Кәефем шәп. Алда гел, алда гел. Күптән ишеткән. Менә нәрсә мине гаҗәпләндерде. Син минем төстәге шундый минем кебек мин кигән
футболка киеп килгәнсең. Мин дә карадым инде шәмәкәт төстә икебездә. Без кичке ашка теге бер төстәге киемдә килгән хатын-кызлар сыман. Син нәрсә шундый ук кидең мәле дип бәхәсләшеп утырмыйк инде алайда. Димәк, без бер командада. Элемтә бу әйе. Элемтә, дөрестән команда дә. Без сиңа сораулар әзерләдек һәм инде бу сорауларга синнән җавап көтеп калабыз. Алайда медиа үзәк җитәкчесе буларак, ничегрәк син менә сәләткә килеп эләктең, ничек шулай туры килде? Сәләткә килеп эләгү өчен нәрсә синең сиңа үтәргеч булды? Менә ул кыскача үзеңнең карьераңны сөйләп китсәң дә була. Сәләт карьерасын. Кыскача булмый инде. Сәләткә беренче тапкыр мин килдем 2011 елда. Сәлкеш буларак, сәләт. Син анда ничә яшь иде икән сорап тормыйбыз. Рәхмәт. 12. Ничек булды ул имән? Минем гимназиядә 155 гимназияны мин бетердем. Анда актив, шундый популяр укучылар без менә сәләткә барабыз. Мин әйтәм, нәрсә соң сәләт инде? Минем Син дә ишетеп тора идең сәләт турында һәр вакытта. Нәрсә икән белмидең. һәм карыйм да теге популяр балалар инде шунда бара. Иң әйбәтләре генә. Иң әйбәтләр, активлар. Мен әйтәм, бу просто так түгелдер инде. Шуннан да шәп урын дип уйладым да һәм Нишләп әле миңа да ул иң талантлы, сәләтле балалар яна кушылмаска дип уйладың инде син. әйе. Аха. Димәк, шулай килеп эләктең. Әйе, булдым сәлкеш, аннары әйдаман, укытучы, Баш җитәк. баш җитәк әлбәттә, оештыручы. Менә ничек шушы сәлкештән алып баш җитәккә хәле барып җиткәннән соң медиа үзәгенә ничек килеп эләктең? Ничек медиа өлкәсе сине ничек берләштерә? Ничек анда син кирип киттең? Минем һәрвакыт шундый актив тормыш булды. Һәм мин аны шулай ук актив рәвештә социаль челтәрләргә куйган идем. Күп просмотрлар, күп охватлар җыйгач, мин аңладым, әйе, бәлки медиа сфера кызык дип, нидер курслар үтеп инде имән. СММ-га кирдем мин. СММ менеджер Бу булдым. түләүле курслар инде. Әйе, түләүле курслар. Бушлайга да караган идем бик күп материалларны. Һәм инде СММ менеджер булып, пиарщик, таргетолог, сәләт белән параллель рәвештә мин аны алып бардым, эшләдем. Һәм инде бу сәләтне шулай ук сәләттә дә берничә елдан күрделәр. Баш җитәкләрдән башка, сәләт йортының директорыннан башка инде аннары шул сәләт медиа үзәгенә мине чакырдылар. Әйе, син эш белән күрсәттең үзеңне һәм инде эш сине үзе сайлады булай, димме? Әйе. Бик әйбәт. Менә алайда син бүгенге көндә сәләттә нинди вазифа башкарасың? Менә синең җаваплылыгың нидән гыйбарәт, ниндирәк шөгыль белән шөгыльләнәсең? Алайда безнең бит ничек җитәкче дигәч, ул бит инде әйдә ансын эшлә, монсын эшлә дип әйтеп кенә йөрү түгел. Менә шәхсән син нәрсә белән шөгыльләнәсең һәм инде остаханәләрдә алып барасың дип ишеткән идем әле. Шулар турында сөйләп китсәң әйбәт булыр иде. Рәхмәт сораулар өчен, Радик. Мин инде әлбәттә монда сәләттә медиа үзәкнең җитәкчесе булам. Форумда шулай ук. Шулда вазифа инде миндә. Һәм менә бу сменада медиа билар форумда шулай мине устаз буларак, спикер буларак чакырдылар. Бу беренче тапкырмы? Юк, узган елда да шулай булды. Димәк, син тәҗрибәле спикер дип әйтергә була. Әйе, сәләттән дә башка мине чакыралар иде, лекциялар. Ниндирәк темаларга син медиа юнәлеше буенча сөйлисеңдер инде? Әйе, медиа юнәлеше блог турында, менә личный бренд, пиар. Шул юнәлешләр турында сөйләшәбез. Төрле фишкаларны балаларга инде күзәтәм. Ягъни теге бер нәрсә белмәгән, менә медиа турында күз алламаган сәлкеш килеп эләкте икән, син бер мастер-класс эшендә, бер остахана эшендә аңа нәрсәгә өйрәтә аласың? Менә 1 сәгать вакыт бирелә сиңа. Чөнки ни өчен әйтәм, бүген мин үзем остахана алып бардым, мин җиңел эш дип тора идем. Анда кирип, ничек сөйләргә кирәк, ничек үзеңне сәхнәдә тотырга кирәк дип. Монда мин килеп эләктем дә, мине ничектер фикерләр сау булыр дип әйтеп китте. Менә син ничек каушамыйсыңмы спикер буларак һәм нәрсәдән башлыйсың син? Медианы менә нәрсәдән башларга кирәк? Бу өлкәдә. Беренче адымнарны. Беренчедән әлбәттә инде лекцияны башлыйм безнең үзебезнең теге сфера буенча, менә сәләттән ничек медиа үзәкне без алып барабыз, ничек без социаль челтәрләрне алып барабыз, пресс-релизлар язабыз, СМИ белән эшлибез. Менә шуларны сөйлим дә инде, үзем турында сөйлим. Анарысын инде безнең анда 1 сагать ярым гына вакыт бар. Шул вакыт эчендә мин балаларга сөйлим, ничек ул мөһим медиа контент бүгенге көндә. Һәм инде алар менә кызыксынып битеп карыйлар, тыңлыйлар. Мин сөйлим нинди мөмкинлекләр бирә менә бу сфера, бу юнәлеш, нинди профессиялар бар менә бу юнәлештә.
күпме акча. Ансында инкар итәргә кирәк түгел. Әйе. Тик киләчәктә нинди мөмкинлекләр бирә менә бу сфера юнәлеш. Һәм инде алар тик кызыксынып, "О, бу безгә бик кызык" дип инде миңа язылалар, безгә язалар. Һәм инде менә бу форумга килгәндә, Медиа Билар форумда безнең катнашучылар арасында бар клублар. Әйе. Һәм инде анда балалар теге кызыксынып, үз клубларында социаль эшләрләрне алып, этот инде Алып баралар. алып баралар, әйе. Һәм инде әйтәләр, безгә бик кызык, без әйтәбез инде, әйдәгез, без сезгә булышабыз. Тик кечкенә фишкалар әйтәбез, лайфхаклар инде, аларны өйрәтәбез дә инде. Һәм инде киләчәктә менә аларның бит клублары бар, үз группалары бар ВКонтакте мәсәлән, Telegram каналы алып баралар. Һәм инде алар менә теге SMM-щиклар булалар инде. Менә җитәкче буларак, менә үзеңнең командаң турында нәрсә әйтә алалар? Чөнки монда менә егетләр, кызлар, алар һәр вакытта да җан атып торалар. Синең эшендә һәм үз эшләре өчен менә аларга нәрсә дип әйтер идең? Кыскача. Алар беренчеләп профессионаллар. Алар миндә бик көчле Безнең команда. турында сөйлибез, әйе. Мен аларны Яратам дип әйтү әлбәттә кирәк. бик каты яратам. Без көн сайын бик күп актив рәвештә материал әзерлибез. Көн сайын 500-дән артык фотосурәтләр, видеоязмалар, менә бүтән оешмаларга килгәндә, алар менә атнага 2-3 пост кына куялар име, без сәләттә менә көн дәвамында бер минимум 10 пост чыгарабыз. Бу бүтән Рәсәй буенча да оешмалар арасында бик көчле дәрәҗә дип әйтергә була. Безнең уен бар, традицион рәвештә без һәрбер килгән махсус кунак белән уен уйнап алабыз. Без аны әйтәбез уен. Һәм инде бүген уен-муенның исеме Сәлбот дип аталачак. Сәлбот. Безгә кирәк булачак экран, кирәк булачак син. Экрансыз да бик әйбәт бар әле дөресен әйткәндә. Алайда, уенның кагыйдәсе бик гади. Без сәләт сөрәннәрен чит телгә, дөресрәгә, чит теле аркылы үткәреп, чит телдә ничек яңгырый микән? Менә син тыңлаячаксың хәзер сәләт сөрәннәрнең чит телендә яңгырашын. Мәсәлән, Кытай телендәме, инглиз телендә, белмим нинди телдә булыр. Син танып белергә тиеш, нинди сөрән турында сүз барганын. Мәсәлән, инглизчә ишетелә икән, син әйтәсең, "Ага, бу безнең сәләт сөрәне шундый". Әзерме? Әзер. Сәләт. Әйдәгез башлап җибәрәбез. Сәлбот, киттек. Let there be soup, let's be together. Let there be soup, let's be together. Кайсы сәләт сөрәне турында сүз бара? Together булгач, вместе дип инде тәрҗемәсе була бит. Бергә. Бергә. Без бердән, без көчле, сәләткә без рәхмәтле. Дөресме? Искиткеч. Юк. Let there be soup, let's be together. Soup. Аш. Әйе. Бу ашхана белән бәйле. Әйдә, тизрәк. Аш булсын, бергә булсын. Афәрин. Бинго. Дөрес җавап. Һәм алга таба дәвам итәбез. سيلي الجمع بين المعرفة والروح واللغة. عربشة بو؟ طبعا بركض الله بالي سيلي الجمع بين المعرفة والروح واللغة. بيجيبت مين غرب شيء كان تطب aldım tizgine. اللغة العربية. هو أظن أيه. ياري. سيلي الجمع بين المعرفة والروح واللغة. Sen de işte lemeni diyor Filip diyen kişinin ismi. Filip. Tak. Ayda uylap qaralım. Bulmasa biz cevap ne aytamiz? Salat, sürenler. Birinchi söz salat. Filip tugul, salat. سيلي الجمع بين المعرفة والروح واللغة. روحي мне кажется, روحيات белән бәйле түгелме ул? Yok. Мәгърифәт, татар сүзе мәгърифәт, гарәп телдән кергән. Бу тип, бу принцип, сәләтнең принципы. Бармы фикер? Булмаса әйтегез, дөрес җавапны тыңлап карыйк. Сәләт, рух, тел белгән. Бу сәләт принципларының берсе. Дөрестән дә авыр сорау булды бу. Безнең тагын бар бит әле, имам. Тагын 2
сөрән яисә принцип 准 булган. 备好了，准备好，准备好，准备好。2222222。 Бу ниндидер теге кнопкаларга басып утырасың да үзенә күрә бер музыка килеп чыкты. Ярыймы тагын бер 2 сәгать буе шуны 准备好了，准备好，准备好，准备好。2222222。 Мине 4 тапкыр әйтелде бугай, әмма дә ләкин соңгысы ниндидер эт тавышлары чыкты. Менә безнең 4 тапкыр ни Нәрсә әйтелде кабатлана. 4 тапкыр? Әйе. Без бердәм, без көчле, сәләткә без рәхмәтле, без бердәм, без көчле. Һәм азакта Әзер, 准 әзер, 备 әзер. 好了，准备好，准备好，准备好。2222222。 әзер. Сез әзерме? Әйе, Әзер, әфәрин, әзер. бу дөрес җавап. Әйдәгез, кул җавап алыйк әле. Аллага шөкер, эш сораудан без икесенә җавап таптык. 4-нчесе. 你好吗？好，前面有花黑，前面有花黑，这里很酷，你知道的黑。 Бу япон теле. Hey. Konnichiwa да булды, сәлам. Әйе. Анда hey дигән сүзгә дә игътибар итсәгез, ул инде эмоциональ, ул ымлык дип атала бугай татар 你 телендә. 好吗？好，前面有花黑，前面有花黑，这里很酷，你知道的黑。 Менә бу түгел микән? Алда гел. Сәләт, шәп. Бу озын ие. Әйдә, әйдә. 你好吗？好，前面有花黑，前面有花黑，这里很酷，你知道的黑。 Сәләт, шәп инде бу. Шәп, алда гел хәл, монда рәхәт шуны бел хәй, алда гел хәл, монда рәхәт шуны бел хәй. Аллага шөкер. Булдырдык. Мин сүздә әйтмичә сине тыңлап тордым. Әйтәм, хәзер үзе, алсу һәр вакытта да үзе. Син бик һәр вакытта да үзең тырышып алга таба барасың. Менә шулай насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Без медиа үзәктән сиңа шын рәхмәтләребезне әйтәбез. Әйдәгез әле бу алкышларны. Сезгә рәхмәт. Әйе, хөрмәтле безнең инде тамашачыларыбыз, рәхмәт Алсу апага шундый матур кунак булганы өчен. Без инде дәвам итәбез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Безнең инде хәзер без сәяхәт итәчәкбез. Ул да булса медиа, ул бит инде телевидение гына түгел, ул бераз радиода. Сәлам иптәшләр. Без сезнең белән Медиа Биләр форумда. Һәм инде медианың төп һәм борынгы коралы белән таныштырасы килә сезне. Ул да булса радио. Радионың тарихы 1895 елның 7 майында башланып китә. Һәм инде бүгенге көнгә кадәр эшләп килүче коралларыбыздан. Әйтергә кирәк, безнең инде Биләр форумда үзебезнең радиобызда бар. Һәм нәкъ бүген мин сезне шушы радионың диджее белән таныштырасым килә. Альбина апа, сәлам. Сәлам, сәлам. Альбина апа, әйтәле, сөйләле, сәләттәге радио турында гомумән ничәдә башланып китә эш, көнне буе нәрсәләр эшлисең син, барсын әйтеп сөйләле безгә. 7 яртыда Альбина апаң тора, көчкәйме, күзләрен тырнап. Шуннан соң 7дә мин кабызып җибәрәм. Хәерле иртәсел кешләр дип сәламлыйм баш бүтән кешендәйме? Сәләт каламна. Әйе, әле башта шул җыр яңгырый әле. Шул калтырып яна башлый саны. Лайтыр. Теге күзгә шырпы тыгырдай хәлгә җитеп. Шуннан соң физик күнегүләр ясарга балалар монда җыена. Мин туктатам радионы. Аннары яңадан кабызам, чөнки алар бетерәләр ул зарядкаларны эшләп, име. Аннан соң ашарга китәләр, китәр алдан тагын миңа сәламләргә кирәк балаларны. Аларга тәмле теге аш булсын, бергә булсын дип җырлый аларны ашханәгә озатырга кирәк булачак. Аннан соң инде укыту программасы вакытында радио эшләми. Шуңа күрә мин монда радиодагы вазифам аны кадәр авыр дип әйтә алмыйм мин. Гафу ит, синең күз аллавында нәрсә ул радио? Сәләт ягыннан. Сәләт ягыннан. Балаларны иртә белән уяту. Аларның торыр-тормас борын теләр-теләмәс кенә физик күнегүләр ясарга барулары, күңелле җырлар кую. Балаларның "Ой, менә шушы җырны гына куегыз әле" дип килеп үтенеп торулары, әйме. Татар радиосы ягыннан. Татар радиосы ягыннан. Инде үземнең теләр-теләмәс кенә уянып, ачылмаган тавыш белән туры эфирга чыгу, күңелле кешеләр, яңа танышулар, башка төрле фикерләр. Әбиләрдә радио булмаса нәрсә булыр иде? Күңелсез булыр иде инде. Кем балаларны уятыр иде, ашарга озатыр иде, йокларга озатыр иде. Кем балаларның күңелен күргән булыр иде музыка куеп утырып. Нейросеть.
Сезне алмаштыра аламы? Юк инде. Нейросетьнең хис кичерешләре, эмоцияләре юк. Һәм нейросеть югалган әйберләрне игълан итеп утыра алмас иде. Альбина, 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 Альбина. Менә булар нәрсә кей? Микрофоннар. Микрофон ярдәмендә килгән кунаклар белән интервью алабыз. Гафу итегез, монда нинди диджейларның эшләгәннәре бар? Бүтән диджейлар инде. Рамил Шәрәфиев, Илнар Хөсәенов, Илүзә Касымова, Лилия Кадырова. Бүтәнесе. Бүтән татар радиосы монда булганы бар димәк. Диджейлар. Барлык диджейлар татар радиосында. Менә дуслар, радио белән дә таныштык. Инде дөрестән дә бик мөһим эш башкаралар. Инде һәрбер сәлкешнең Айдаманның баш җитәкнең иртәсе нәкъ менә радиодан башлана бит дуслар. Инде бик зур рәхмәт аларга. Безгә монда кайф биреп торганнар өчен, ашарга озатканнар өчен, һәм башка бик күп файдалы гамәлләре өчен бик зур рәхмәт. Пока. Фаил дустыбыз, рәхмәт бик зур, синең радиодан кайнар сәламнарыгызны кабул итеп алдык. Һәм инде сәламнар дигәннән, безнең бит әле YouTube'та да сезнең комментарийларыгыз, һәм инде кызыклы хатларыгыз, язмаларыгыз бар. Әйдәгез әле без алар белән танышып алыйк. Нәрсә язам икән безнең карап торучыларыбыз, безнең киләсе рубрика комментарийлар. Карап алыйк әле. Сәлам дуслар дип беренче сәламнарны җибәргәннәр, һәм инде традицион рәвештә менә шундый эмодзи. Biz de sizge җибәрәбез, менә ул 5 бармакны. Казахларча килеп чыкты бугай. Ярар. Ура дигән. Димәк безне күптән көткәннәр бугай, һәм инде безнең чыгарылышыбыз әлбәттә сезнең өчен көтелгән. Дәвам итәбез. Бу эфир үзенә күрә бер медиа мастер-класс. Рәхмәт бик зур, дөрестән дә бик шәп. Кайчан инде без медиа биләр форумында булмаса, кайчан шундый мастер-классларны үткәрер идек. Дәвам итәбез. Сәлам. Бу шул сәлкеш кем сменаның беренче көнендә булай дип кычкырган иде. Атилла. Менә бит Попкоп дип исемләнгән безнең карап баручыбыз. Шулай ук тагын бер хатларның берсе. Нинди матур сюжет радио турында. Кем ясады аны? Азат Садыров. Кемдер? Медиа үзәге. Рәхмәт сезгә бик зур, кулчабыларыбыз сезгә икмәк. Ышаталар һәм яраталар. Без дә яратып карыйбыз. Сез дә экраннардан ерак китмәгез. Без инде тагын бер комментарийга күз салыйк. Сезнең студиягыз бигрәк матур, мин дә кунакка киләм. Дип язылган Диана апа. Экосәләт юнәлеше җитәкчесе Диана апа. Әйдәгез әле, без хәзер димәк күчәбез бер рубрикага. Ул да булса, кирде чыкты дип атала. Бүген бездә кунакта үз тормышын экология белән берләштергән, бәйләгән, ул да булса, экосәләт юнәлеше җитәкчесе Диана апа Газымова. Диана апа, исәннәрмесез? Хәерле кичләр. Ничек кәйфләрегез? Кич, Радиф абый. Ничек кәйфләрегез? Кәйфләр шәп. Мин җанлы сәләттә буларга бик шат. Бик әйбәт. Безнең инде белгәнебезчә медиа биләр форум бара. Син экология белән бәйле кеше, менә әйтеп кит әле, ничек медиа берләшеп китте экология белән? Менә ничек шулай туры килде? Мы на этот форум специально пригласили несколько эко-блогеров, которые получили даже целые премии как эко-блогеры, и эко-журналистов, которые рассказывали детям, что можно делать информационные репортажи, например, на эко-темы тоже. Бик әйбәт. Менә блогерлар да бар, һәм инде алар медиа өлкәдә экологияны популярлаштыра дип әйтергә дә була. Менә сәләтлеләргә менә шул экология юнәлеше ничек ачыла? Сәләттә ничек ачыла? Менә мин күргәнем, үзем шәхсән күреп алдым, анда педальләрне әйләндереп, шундый крышкаларны яба торган элементларны барчасында әйләндереп чыгаралар, һәм инде аларны эко сырье буларак без инде чималларны аннары тапшырабыз. Менә ничек тагын сәләттә кулланыла менә бу эко сәләт юнәлеше? Ну смотри, может быть, ты видел, что у нас есть еще целый огород сәләт утары, җәмәгать бакчасы. Это ведь тоже экологично, потому что дети все лето выращивают сами растения, узнают, как за ними ухаживать, поливать, сажать.
Я считаю, что это тоже очень экологично. Ты правильно подметил, что мы собирали крышечки, и вчера из этих крышечек делали брелки. То есть дети сами крутили педаль, перерабатывали все во флекс, и в специальной плавильной машине, в специальную форму с именем Экосолет делали брелочки. Также мы делали разные мастер-классы, где из переработанных материалов дети могли, например, делать украшения. Сережки, браслеты, цепочки. Менә белгәнебезчә, Диана апа, ул бит инде безнең сәләттә медиа форумда да шулай ук үткәрелә төрле остаханәләр һәм инде менә син үзең шәхсән нәрсәгә өйрәтәсең балаларны? Вообще, если говорить про экосолят, мы делим его на 3 направления. И по этим 3 направлениям приглашаем различных гостей. Например, первое – экология в привычном понимании. Это защита окружающей среды, биология, работа с вторсырьем и переработанными материалами. Второе направление – это экология тела, когда мы заботимся о себе. Например, например, мы занимаемся йогой. Мы делаем лекции про питание, про экогигиену, например. Например, какие средства выбирать, или как можно заменить пластиковую мочалку. Я попозже покажу. И третье направление – это экология души. Наверное, это, если правильно сказать, про наше ментальное здоровье. То есть мы проводим занятия по лесотерапии. Бик әйбәт. Менә син бая сөйләп киттең, менә шундый бер сүз ычкындырдың блогерлар турында, чөнки безнең медиа үзәк шулай гында блогерлар белән дә эш итә, һәм дә бездә журналистлар да була, төрле кунаклар. Менә әйтеп кит әле, блогерлар арасында эко юнәлеш популярмы ул? Алар менә ничек тә булса берләшә алалармы һәм экология юнәлешен таныта алалармы менә гади кешеләргә? На самом деле тема экологии в принципе становится более популярной. И быть экоблогером сейчас очень выгодно, потому что их не очень много. Син рюкзак белән дә килгәнсең, әйдәле менә эко кешенең нинди әйберләр булырга тиеш микән үзе белән? Да, я тебе сейчас покажу, например, 5 вещей, без которых я не вхожусь дома. Без аңлап алырга тырышабыз, әйдәгез, тырышып барыйк. Из простого начнем. Бу су савытыдыр инде бу. Су савыты. Су савыты. Пластик шешәләрне не использовать. Экономияләү өчен. Бу савытка аңламча 4 ел каялар. 4 ел. Або, әйдә. Монысын кире куябыз. Монысы без медиа үзәктә беләбез нәрсә икән. Бу әлбәттә объектив дип тора идем. Бу объектив түгел икән. Экостакан. Экостакан. Менә бит. Ничек кулланыла? Сәләт кафега барасың кич белән, һәм чәйне бу шешәгә аласың. Шеп. Бу татарча баян инде безнең. Бик әйбәт. Әйе, тагы нәрсә бар анда? Шопер, разумеется, шопер. Шопер татарча. Нет пластиковым пакетом. Бу без инде монда бүтән кирәкмәгән һәм кирәккән әйберләрне дә мөмкин шунда салып йөртергә, һәм инде әлбәттә пакеттан арынабыз шул рәвешчәме? Ярар. Бу элеккегә безнең Менә бу нинди савыт? Нәрсәгә бу? Так. Бу ашау контейнеры. Дөрес. Минем ике төрле вариант бар, монда әле тагын теге теш чистарту җиһазларында куярга мөмкин. Чтобы не использовать пластиковую посуду, например, можно использовать многоразовый контейнер. Так. Тагын нәрсә бар? Вот у меня есть такой классный блокнотик и ручка. И они отличаются от обычных тем, что этот блокнот сделан из переработанного тетрапака. Так. Димәк. То есть бутылки от сока превращаются вот в такой блокнотик. Менә ярый, дөньяда бит бик күп кәгазьләр дә бар. Менә күп кеше үзләренә төрле язмаларны калдыра кәгазьдә. Хәзер заман технологияләре алга китте. Безнең телефоннарда заметка дигән нәрсә бар. Анда инде барсында язып була. Бәлкем шулайга гына калдырыргадыр. Ул ничек экология ягыннан отышлымы? Ну, в целом, я думаю, да, использовать электронные заметки вместо бумажных экологичней. Но есть один момент, когда мы говорим уже о больших объемах информации, которые хранятся на серверах, это наши фотографии, многочисленные видео, то здесь возникает вопрос уже цифровой гигиены, цифровой экологии. То есть эти серверы, где мы храним информацию, потребляют очень много энергии и выделяют очень много тепла, что является неэкологичным. Поэтому правильнее всего периодически чистить
все свои облачные хранилища. Нәтижеде bütün компьютерларыгызны чистартыгыз, кирәкмәгән мәгълүматны анда тотмагыз һәм менә шундый блокнотлар белән дә кулланырга мөмкин. Да. Вот еще есть такая ручка к этому блокноту, она сделана из переработанных зубных щеток. Абау. Бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Төгәл, каләм. Бик әйбәт. Тагын нәрсә бар анда синең? Так, мы говорили про мочалку. Әйе, шуны көтәм бит инде баны Дмитрий. Джутовая губка. Так. Даже можно Джут- связать саму... Джут безнең капчыктан алынган ул. это Элеккеге из растений. капчыклар шунардан ясалган. Да, и Ну да, белән кулланырга була. она очень долго служит, она разлагается Диана, бу самостоятельно. кулланылмагандыр бит. Yok. Ярый. Өр яңа. Сорап кына куям, әйе. Бик әйбәт. Кичкенәрәк, зуррак та булырга мөмкиндер әле, улаймы? Металлическая трубочка вместо пластиковой. Менә алар икәү комплектта бара. И вот последняя угадайка, что это могло быть? Так, монсы бәлкем линзалар савытыдыр. Вот сюда. Инсындырмы? Монда безнең шулай гигиена ысулы. Ул да булса безнең инде колак чистарту һәм Дөрес. да беренче чистарту. Да, косметика. Косметика Как өчен. ватная Ие. Бу бөтенесе бергә эко кешенең үзенә күрә бер җыелмасы дип әйтергә дә була. Диана апа, рәхмәт бик зур, син искиткеч матур экология турында сөйләдең һәм инде без медиа белән бергәлектә әлбәттә инде хәтта шаккатып менә карап тордык. Синең сумкада нәрсә генә юк икән. Рәхмәт бик зур. Синең белән сөйләшкәчтен табигать турында тагы да күбрәк уйлыйсы килә башлады. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Радиф абый. Бик эчтәлекле һәм матур әңгәмә килеп чыкты. Сез дә үзегезгә файда тапкансыздыр дип ышанып калабыз. Без дәвам итәбез. Ул да булса, һәр вакытта да уку турында һәм остаханәләр турында гына сөйләп тору бәлкем ардырадыр. Чөнки безнең сәлкешләр иртәдән кичкә хәтле укыйлар да, кай вакытны ял итәсе килә бит. Кай вакытны матур җыр тыңлыйсы килә. Бездә менә хәзер булачак нәкъ тә бик матур җыр. Без инде аны атыйбыз иҗади кунак сәхифәсе. Бүген бездә кунакта сезнең алдыгызда чыгыш ясаячак Атилла Алана Әйдаманы, Эльвина апа Имамуддинова. Әйдәгез. Каршы алыгыз. Җилләр исә суларага кояшны аялыштыра. Кайдандыр гылым түреннән йолдыз нуры агып тора. Балыклар килә, балыклар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә балкыштыра. Туры юллар, урау юллар, аеры һәм кавыштыра. Өмет дигән йолдыз сүнсә, кайгыларга савыштыра. Балыклар килә, балыклар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сагыштыра. Балыклар килә, балыклар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сагыштыра.
turimde sabıştıra. Bulutlar kile, bulutlar gide, dumanlı yollara daştıra. Ümit yıldızı yaktılığından, kıblim turimde sabıştıra. Koydandır gülüm türünden yıldızın nuru aptara. Aferin, aferin. Дөрестән дә искиткеч матур җыр һәм инде дөресен әйткәндә вакыт үтә дә китә. Әле генә менә сез экран каршында безнең матур иттереп чыгарылышларны карап башлап кына җибәргән идегез, ә инде менә үзебезнең чыгарылышыбыз ахырына да килеп җитте. Вакыт бик дөрестән дә үтә, кеше гомере дә тиз үтә диләр һәм инде иң мөһиме кала бик матур хатирәләр. Менә инде мин шәхсән үзем 2 чыгарылышны алып бардым. Сезнең белән булдым мин Радиф Әхмәдиев. Мин бары тик әйбәт хисләр алып китәм һәр вакытта да сәләттән һәм бик тә позитив хисләрне алып килергә тырышам үзем белән. Ә менә миннән соң кем була дип сорасагыз, кем алып барыр җанлы сәләтне дисәгез, ул әлбәттә булачак минем абыем Рүзәл Әхмәдиев һәм мин абыем. Әгәр дә син карап барасың икән, ә мин төгәл беләм син карап барачаксың. Мин сиңа тапшырам, рәхәтләндереп, әйбәт иттереп, үзебезчә алып барырга насыйп булсын. Ә без матур хатирәләргә чумабыз, ул да булса безнең инде көн сайын 6 көн дәвамында сезнең өчен бик матур иттереп әзерләнелгән фотографияләр бар. Ул фотографияләрне сез хәзер карап, бәлкем үзегезне танып алырсыз, бәлкем әз генә булса да яшь чыгыр, ә бәлкем елмаеп сез рәхәт табарсыз. Сезнең белән булдым мин, Радиф Әхмәдиев. Рәхмәт игътибарыгыз өчен һәм без сезне яратабыз.